Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız qaydagını yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf gadetlerimizni saklap kalığı için şaxtı işler başqara. Alar bilen biz sizin de tanıştırıp turabız. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Ressam Şamil Şaydullinga istelik taşı qoyuldu. Onun bütün icatı bizning respublikaga bağışlangan idi. Ул Tatar halkın ölüp yarata idi. Можга rayonunda Tatar yaşları söyledi. 11 region, Sibirden, Irak yukarıdan kelgen Tatarlar var. Buna birge kostyor yanında oturup jırlar jırlap, şulay kayıf ko'tarib, begaybet günler uza. Tomskidan Faxrnisa Başarova. Hazır bir yaşlar bir yaratmıyorlar aşanlarga. Diyetalarda payetimi bir kupışırmadım. No tabayisi, aniler atiler boyunca biler. Nişik ot bizde baraydı şulay Tatarlarda, Müslümanlarda. Tümende Saban toyu. Bizning bugünkü jirde işlep, sabanlarını ko'tarib, Saban toyda gürlep oynarga sebebimiz de var. Biz Tatar halığı, işçen halık, tırış halık, urnek halık. Россияның от қазанған Татарстан Республикасының халық рәссамы Шамил Шайдуллин қабіріне таш қойдылар. Танылған ижатшы бұл дүниядан нақ 2 ел элек 2021 жылның 3 августында кетті. Ол республиканың милли сәнгатында лайықлы орын алып тұра, іш аты еді. Түрлі жанрларда, стильлерде ижат етті. Экспериментлардан қорықмады. Тек әр вақыт ижатының асылында татар халқы аның күн көріш яшайышы болды. Шамил Шайдуллинға ашылған истелік ташын Эльвира Хөснетдинова да көріп қайтты. Заманында Татарстанның бірінші президенті Минтимир Шаймиев аның турында. Шамил Шайдуллин 20-нче гасырның милләт һәм ил тормышында иң зур өлеш керткән күренекле 90 татар кешесе арасында диде. Ул аз сүзле тиз генә ачылып китми, тыйнак иде. Әмма картиналарына карасаң, андагы эмоция, хисләр ташкынына шаккатасың. Соңгы тапкыр без Шамил Шайдуллин белән 2021 елның җәендә Казанның Заманча сәнгать галереясында очраштык. Вафатына 1 ай калган булган. 3 катны тутырып, Ныкта дигән шәхси күргәзмә оештырды. Ул рәссамның соңгы ныктасы булган икән. На данном этапе я даже счастлив иногда, что я все-таки смог преодолеть внутри себя, самого себя найти и осознать это вот в этом пространстве. Шамил ол біздің рәссамға түгіл шектеп етергенде. Ол біздің заманның бір кесіп алған бір үліші көбек. Оның бүттін қаршылықлары білен, оңай жақтар, тискері жақтар, бүттін үстеден арға тұпланған нәрсе. Оның ижаты да шондай. Тегізген алып, кәмпет көбік кіне тәмнігіне түгіл. Оны ішіңнен өткеріп, қарап, аңлап, қарарға керек. Мен шондай біздің рәссам Шамил Шайдуллин. Аның әсерлері күлемлі. Әйтерсің бір зор китап, бұрынғы китап. Ашасың, қарысың, шаққатасың, биттен битке еріп, татар тұрмышын көресің. Татар тұрмышын жир аша, ширем үленнер аша, наратлар аша, ағаш сыртлар аша. Бір яқтан Шамил Шайдуллинді әлбәтті тігі қақшамаслық шунды, темір алтын дәрежесіндегі қақшамаслық кішиді. Екінші яқтан анда тігі асыл ташларының ялтырауы, яңғырауы еді, тіслері еді ме? Үшінші яқтан Құдай берген ғажап илахи бір сәләт еді. Бу көнне дуслары, хезмәттәшләре, туганнары, Дәүләт санлы сәнгать музее, Мәдәният министрлыгы хезмәткәрләре рәссамның рухына дуга кылды. Августның 1 көнендә дөньяга килгән булса, 2 ел элек августның 3 көнендә бакыйлыкка күчте ул. С первых же шагов творил большое искусство для республики. Имея вот эту академическую великолепную школу, он еще сохранил в себе какое-то вот это вот личностное видение, какой-то, видимо, или это вот национальный его очень сильный характер ему позволил это вот сохранить, этот вот язык. Это было и в Москве его темпераментом, это было в удивительной цветовой гамме, которая свойственна нам, из килимов наших, из наших орнаментов. Он это все собирал, очень красивые темы. Тукай
иҗатына һәр вакытта да мөрәҗәгать итте. Ул менә аның Тукайы, ул бер генә рәссамның да Тукаена ышамаган иде. Әйтерсең, ул менә үзенең язмышы, үзенең шәхси кичерешләре аша Тукайны тасвирлый иде. Бер карасаң, ул авылда туып үскән гадәди авыл егете, аның шуның кадәр дә масштаблы фикер йөртүенә шакката идем. 20-нче йөз азагы, 21-нче гасыр башының иң күренекле зур рәссамы иде. Когда открывалась его выставка, вот они были всегда событием. Эти выставки всегда имели вот такое послевкусие именно своими разговорами. Я, по крайней мере, когда была на таких разговорах, я ощущала буквально, что вот такая художественная жизнь в республике, она есть. Он терпеть не мог, когда его хвалили. Он всегда считал, что если человек хвалит, значит, тебе уже некуда расти. Да. А он хотел всегда расти. Верно. И вся его жизнь, в принципе, наверное, в какой-то степени вот этот памятник, он символизирует то, что до последней минуты отец всегда хотел совершенствоваться, работать над собой, стремиться к новому, узнавать новое. Каберенә куелган һәйкәлендә Шамил Шайдуллин биргә килгән кешеләргә эшеннән бүленеп карап торган сыман. Мемориалны 1 ел эшләгәннәр. Бу проект җитәкчесе Дмитрий Кузнецов һәм сынчы Владимир Демченко хезмәте. Вся концепция складывалась от барельефа и пошла к низу, туда-сюда. То есть нужно было показать, что он художник, что тема такая, что он окружен своей галереей. Если вы заметили, там с боков как бы багет картин, и все это сложно. Там потом я немножко поиграл, объем создал, то есть чуть задвинул, чуть подвинул, подставки тоже разных размеров дал, для того, чтобы уйти от такого целикового просто пятна из камня. Вот. И барельеф еще дал объем. Естественно, мы там внизу палитру положили, потом уже пришла мысль дать его подпись, такую вот размашистую, динамик это тоже. И точку. Еще брошенной кисти. Наверное, ближайший вакытта без Алла берсә инде фонд зарегистрируем. Фонд имени Шамиля Шайдуллина. Аннартын үткән комиссияда безнең менә министерство культуры инде безнең решило увековечить его память, еще шәһәрбездә памятник открыть. Полностью увековечить его память. Конечно, аннарсын аның бит инде бик күп творческое наследие калды әле. Аларның белән шөгыльләнергә тоже кирәк. Музеймы, галереямы, чөнки аның эшләре безнең киләчәк балаларыбыз өчен, безнең киләчәк буыннарыбыз өчен эшләргә тиеш. Республикабыз өчен эшләргә тиеш. Шамил Шайдуллинның мемориалына кыл каләме белән кояшны кылачлаган шәхес дип язылган. Ул каршылыклы иде, тик ихлас, тугры һәм бик эшчән булды. Җаны тәне белән халкын яратты. 45 елдан артык иҗат гомерендә туплаган бик зур мирасын калдырып китте. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Удмуртияның Можга районында татар яшьләренең 9-нчы слеты узды. Аны һәр елдагыча республиканың иман татар яшьләре үзәге оештырды. Быел катнашучыларның саны 80-гә якын иде. Яшьләр Удмуртиядан гына түгел, илебезнең 11 төбәгеннән килгәннәр. Алар арасында Татарстан, Башкортстан республикаларыннан, Пермь краеннан, Чиләбе өлкәсеннән, Мәскәү, Омский, Новосибирский, Төмән һәм башка шәһәрләрдән катнашучылар бар иде. Татар яшьләре өчен мондый форматтагы чара бары тик Удмуртиядә генә уза. Тулырак алдагы сюжетта. Бу сезнең 5нче этап. Сезгә бар команда белән ана тегендә чыгыра кирәк. Бару урына буенча гына. Яңгыр, пычрак, җил. Яшьләр өчен начар һава торышы киртә түгел. Удмуртиядән һәм Россиянең 11 регионыннан килгән егет-кызлар слетка ял итәргә, танышырга, күңел ачарга килгәннәр. Иң беренче уздырылган батырлар ярышы конкурсы аларны дуслаштырды да бердәмлеккә дә өйрәтте.
Я впервые на именно слете татарской молодежи. Мне пока все очень нравится, все очень сложно. В целом очень круто. На испытаниях, когда тебе тяжело самой держать баланс, ты просто стоишь и ждешь, когда веревка перестанет двигаться, например, или что-то такое. На воде тоже есть своя опасность. Birinchi topqir slotga keldim и жәлләмәдем килгәнемне. Бик әйбәт оештырылган. Барысы да бар, суы бар. Конкурсларда бик ошый. Без менә ниттек, әзрәк аунадык та җирдә, пруттан да yüздек. Канат аша хәзер чыктык, бик ошый. Работаю в сфере строительства, очень часто в офисе, и на слет приехала именно для того, чтобы ощутить атмосферу природы, атмосферу молодежи, конкурсов и, конечно же, за родной кровью, за родной культурой. И здесь я сполна этого получила. Слет быел 9-нчы тапкыр Можга шәһәреннән ерак булмаган Горняк авылы янында үтте. Оештыручылары Удмуртиянең Иман татар яшьләре берлеге. Бу юлы 80-гә якын кеше катнашуын алар үзләре дә рекорд куйдык диделәр. Әзерлек 1 елдан башлана. Оештыра башлыйбыз без слет уза, без инде үзебезнең идеяларны, менә монсын кирәк икенче елга эшләргә дип идеяларны накидывать итәбез и шуннан ябыша. Аннары 1-2 ай предыдущий без также бик плотно эшлибез, футболкаларны заказывать итәбез, программаны язабыз. Безнең финансовый помощь юк. Безнең бар взнослар, шул взноска без оештырабыз. Бар кешеләр уже 1-7 тапкыр булгандыр слетта, көтү балалар киләләр, Тюменнән 5-нче тапкыр, наверное, безнең слетка килгәннәре бар. Слет бик шәп. Төбәк ара дип аталырга тулы хокукы булган мондый чараның бары тик Удмуртиядә генә үткәрелүен Идел яшьләр үзәгендә дә ассызлыкка үттеләр. Алар 2 ел рәттән Иман берлегенә слетны үткәрергә ярдәм итәләр. Бу юлы катнашучылар исемлегендә үзләре дә бар иде. Мен калсал бик яхшы андый кайфлы мероприятие. Ничәмә ел антында ишетә идек. Ел саен кирәбез дип өметләнә идек. Бәлки үзебезнең планнарыбыз булгач бик андый возможность булмайды. Быел Идел оешмасы бөтен составы белән 1-нче тапкыр килде. Безгә бик ошый. 11 регион, бөтен җиргә кадәр кеше җыелмый әле дигән сүзебез бар. Себердән, ерак яклардан килгән татарлар бар. Менә бергә костер янында утырып, җырлар җырлап, шулай кайф күтәреп, бик әйбәт көннәр уза. Слет күңел ачу, танышу урыны гына түгел. Ул кавыштыра да оештыручылар. Хәзер монда килгән кызлар, малайлар танышалар, кавышалар, кайберсенең уже гаиләләре бар, балалары бар. Быел 1-нче тапкыр балалар белән уже киләләр. Конкурслар гөрләгәндә учак янында да эш тукталмады. Рәфис Мөбәрәков һәм Рәфис Корбангалиев яшьләрне көненә 4 тапкыр кайнар ризык белән сыйладылар. Жаркое булачак. Күркә ите белән, бәрәңге белән, тагын нәрсә борыш, суган белән бергә. Хәзер менә бәрәңгене чистартып бетерәбез дә, турыйбыз. Ит туралган безнең. Башта итне әзгенә кыздырып, суган белән, тагын кишер салып, шуларны кыздырып, тагын бер туралган бәрәңгене шунда гына салабыз инде. Күбәлек гөлләргә кунса гөлләр тибрәләр икән, күбәлек гөлләргә кунса гөлләр тибрәләр икән. Ул да мине сагынганда күбәлегем күбәлегем асыл кошым сандугашым җырлап җибәрәм икән. Слет төрле конкурслар, остаханәләр җыр бию белән дәвам итте. Киләсе елда чараның 10 еллыгын билгеләп үтәчәкләр. Анда 100-гә якын кеше килер дип көтелә. Удмуртиядә Назир Наманов, Эльвира Вахитова, татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Томскидан Фәхерниса Башарова. Хәзер бит яшьләр бик яратмыйлар ашанырга. Диеталарда, поэтому бик күп пешермәдем, но табайсы, әниләр, әтиләр буенча биләр. Ничек вот бездә бара иде, шулай татарлар да, мөселманнар да. Төмәндә Сабан туе. Безнең бүгенге көнгә җирдә эшләп, сабаннарны күтәреп, Сабан туйда гөрләп уйнарга сәбәбебез дә бар. Без татар халыгы, эшчән халык, тырыш халык, үрнәк халык. Халыкларга иңдерелгән Коръәни Кәримдә Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям хатын кызга һәм һәр иман иясенә җаваплылыкны бер тигез биргән. Димәк, хатын кыз турында аның кылган гамәлләре буенча хөкем ителәчәк.
Мәшкә йөрүче хатын-кызлар һәр вакыт күз алдында торучылардан, аларның үз-үзләрен тотышы, җәмгыятьтә һәм идә ителгән һәр сүзләре тирә-юньдәгеләргә үрнәк булып тора. Соңгы берничә елда Фәхриниса Башарова Томскиның Акҗамиғ мәчетенә даими йөри. Аны яшәү рәвешен үзгәртергә нәрсә этәрде? Елена Сафиуллина дәвам итәр. Хәзер инде бакыйлыкка күчкән, Томскилар арасында дан тоткан Зайнулла хәзрәт Фәхриниса ханым хакында ул иң мәрхәмәтле бәндәләрнең берсе диде. Күп еллар сәүдә өлкәсендә хезмәт куйган ул. Ике улы күптәннән аякка баскан. Үз гаиләләре белән яши. Ләкин көн дәврендә әниләренең хәле белән кызыксыналар алар. Исәнмесез? Байрамыгыз котлы булса. Исәнлек, саулык. Рахмат. Хәзер бит яшьләр бик яратмыйлар ашанырга. Диеталарда, поэтому бик күп пешермәдем, но май исе, әниләр, әтиләр буенча әбиләр. Ничек бездә бара иде, шулай татарларда, мөселманнарда. Бүген инде иртәдән торып белен пешердем. Аннан соң творог шәнгесе, эремчек шәнгесе и хәзер инде кайнар пәрәмәчләр ясыйм, Аллаһ насыйп итсә. Әниләренең зур йөрәкле, кайгыртучан, юмарт кеше булуы хакында беләләр гаиләдә. Фәхриниса ханым балаларын татар халкының гореф-гадәтләрен танытып тәрбияләгән. Мәчеттән кайта идек, әби безгә керә идек. Пәрәмәч белән чәй идек. Аннан ятып йоклый идек, рәхәтләнеп и все. Школга бармый идек. Закон, все. Курбан бәйрәмдә мәктәпкә бармый идек. Аллаһы Тәгалә безне мәчеткә төрлечә алып килә. Фәхриниса чорагында бу ата-ана хокукыннан мәхрүм ителгән ир-атның балларын карау үтенече аша була. Гаилә мәчет янында яши. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә йорты йөрәгемне, җанымны тарта башлады ди Фәхриниса. Мин яңа авылда туылдым. 64-нче елны безнең монда Томской области, урысча авыл Березовая речка, авылныкы исеме, татарча яңа авыл. И минеке бабам Сахабутдин, ул безнең мулла иде. И вот шун бәләкәйдә безнеке дингә уже все равно ислам динендә без үстек, безгә исемнәр дә бирделәр. Дә Кораннар укыта идек, безгә дә, конечно, балаларга исемнәр дә бирә идек, сөннәтләү дә булды. Ислам мәгарифендә минем беренче укытучым Мулла бабам булды ди Фәхриниса. Бүгенге көндә Акҗамиғ мәчетенең хатын-кызлар мәдрәсәсендә белем алган 150гә якын кеше арасында Фәхриниса Нурулла кызы яшьләргә төрле яхшы сыйфатлары белән үзенә күрә үрнәк булып тора. Я очень рада, что я с ней познакомилась, так как этот человек очень отзывчивый, полезный для общества, для своего народа и очень старательная ученица. Благодаря ей мы смогли проделать огромную работу. В каждом своем мероприятии, которое мы организовывали, в первую очередь она приходила на помощь. И, конечно, я здесь первое время никого не знала, и со всеми путь она для меня находила. Она для меня как вторая мама, не только в плане работы, но и в личной жизни тоже, альхамдулилля. Мы очень близки с ней, и мне даже посчастливилось поехать на родину с Фахриниса апа. Мы провели 5 дней экскурсии по Дагестану. Томскидан Елена Сафиуллина, Анатолий Шустов, татарлар. Сабан туйы халкыбызның рухи халәтен чагылдыра торган милли бәйрәмебез. Ул төмәнгә дә барып җитте. Татар йорты, милли уеннар, җыр-бию. Төмәндә узган бәйрәм хакында Урал төбәгендәге хәбәрчеләребез җиткерер. Татар теле безнең милләттә дә иң матур тел. Төмәндә Сабан туй бәйрәме чәчү эшләре төгәлләнү белән түгел, ә каланың туган көне белән бәйләп бәйрәм итәләр. Заречный мәдәният һәм ял паркында бәйрәмне түземсезлек белән көткән халык җыелды. Сүз уңаеннан алмады, төшәргә урын булмады. День города для нас, для тюменцев, немыслим без Сабантуя. Без национального праздника, который объединяет всех людей, которые проживают на территории нашего большого города и нашего Тюменского региона. Балаларның көләч йөзләре, татар биюе һәм халык җырлары. Күп кенә төмәнлеләр өчен Сабан туй якыннары белән очрашу урыны, ата-бабалар мәдәниятен үстерү чарасы, ә кемдер өчен татарларның милли мирасы белән танышу урыны булып тора.
меня жена татарка, сам кавказец. Мне очень нравится и подчеркивать таких праздников. UFC көрәшчесе Ринат Фәхретдинов Төмән рингынан Сабантуйга килде. Я вообще впервые в Тюмени и впервые на тибетском Сабантуе. Мне очень нравится, много народу, много детишек, люди семьями отдыхают, поэтому прекрасный праздник. Туган тел, яраткан моңнар, җырлар, биюләр, милли киемнәр һәм ризыклар. Сабантуй татар халкының үзенчәлекле мәдәниятенең бетмәс-төкенмәс чишмәсе булып тора. Безнең бүгенге көнгә җирдә эшләп, сабаннарны күтәреп, Сабантуйда гөрләп уйнарга сәбәбебез дә бар. Без татар халыгы, эшчән халык, тырыш халык, үрнәк халык. Әниләр һәм әбиләр концерт караганда балалар суны ташып баганага менгән арада көчле һәм кыю батырлар үзләрен көрәштә сыный. Икенче ел Себерләргә кунакка Татарстан Республикасының Тукай районы килә. Төрле төбәкләрендә яшәп, үзләренең туган җирләр иткән милләттәшләрне күрүебезгә без чын күңелдән бик шатбыз. Сезне сагынып килдек тагын бер ел үткәч. Татарстаннан килгән татар йорты ишек алдын мәйданның нәкъ уртасында урнаштырдылар. Биредә кунаклар татар авылының көнкүреше белән танышты, җырлар җырлады, ашлык сукты, ипи, каймак һәм кош теле пешерде, каен себеркеләрен үрде. Моңа инде без кушабыз 2 сары йомырканы, һәм йомырка. Тугыйбыз да катып йомырка камыр басы, ятып бер ярты сәгатькә кабарырга калдырабыз. Бүген йомшырак чүпләр каплап, аннан соң наша юкка дип пешереп алабыз. Милли биюләр, халык җырлары, татар көйләре. Төмән һәм Татарстан артистлары бәйрәм кунакларына матур концерт программасын бүләк итте. Рәхмәт Татарстан артистлар инде бигрәк тә шундый ягымлы җырлар, биюләр. Һәм дә без төмәнлеләр алардан үрнәк алып, горурланып, без дә алышмадык. Безнең татар үзәге шулай зур концерт программа бара. Төмәндәге Сабантуй бөтен дөньяда кебек үк күптәннән татар бәйрәме генә түгел, ә халыклар дуслыгы символына әверелде. Биредә татарларның уникаль милли мәдәни мирасына төрле халык вәкилләре кагыла ала. Гадәттәгечә Төмән Сабантуе бөтен дөнья буенча татар милли бәйрәменең сезонын тәмамлый. Диана Бикмуллина, Рөстәм Салтукиев, Татарлар, Төмән өлкәсе. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, төрле милләт кешеләренең иң югары максатларга ирешү өчен берләшүе, ватанга карата чиксез мәхәббәте һәм ватанпәрвәрлеге халкыбызга тарих сынауларын җиңеп чыгарга ярдәм иткән. Без көчле рухлы бердәм халык. Сау булыгыз. Бүген монда әйтерсеңлә туташның рухы үзе килгән. Ишбобой бай тарихлы авыл. Күренекле шәхесләре, дин, мәгариф үсешенә зур өлеш кертүчеләре белән данлыклы. Борынгыдан килгән матур яланы Казахстанда да гомер итүче милләттәшләребез зурлыйлар. Ишкен авылында тагын бер бәхетле мизгел. Бүген монда яңа гаилә хасил була. Әлеге менә беседкада өлкәдә чыга торган бердән бер татар газетасы Өметкә язылу бара. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез.